Сәлем дуслар, сіз Шаян ТВ каналында, иң шәп балалар каналында. Һәм ул әлбәттә татар телендә һәм әлеге каналда нәq хәзер тыйма тапшыруы. Исәннәрмесез дуслар, бездә бүген йолдызлы кунаклар, алып баручы Рүзәл, барысы да әзер, без башлыйбыз. Тапшыруыбызда без бер дә бәйле булмаган вакыйгалар һәм фактлар арасында логик элемтәләр урнаштырачакбыз. Бөтен сорауларда музыка белән бәйле, музыкага мәхәббәт, һәм инде яхшы кәеф шул вакытта тыймәгә тиз басу безнең тапшыруыбызда җиңәргә булышачак. Безнең студиябездә бүген аеруча якты, ни өчен дигәндә, чөнки студиябездә аеруча гүзәл кызлар җыелды. Алар матурлыклары белән бөтен җирне яктырталар һәм бүген бездә студияда әле өстәвенә алар искиткеч җырлыйлар. Беренче командада Илүсә Хуҗина. Әгәр дә бернинди мөгъҗиза булып татар музыкаль театры ачылса, әлбәттә анда прима булып Илүсә булыр иде. Татарстанның атказылган артисткасы Илүсә Хуҗина. Һәм инде аның белән бер командада Сәйлән фестиваленең финалисты, искиткеч матур кыз, һәм инде талантларыннан кала, музыкаль талантларыннан кала, ул әле мини-мисс Россия 2021. Сәлем! Икенче команда белән дә танышып киттебез. Инде монда популяр җырчы, татар җырларын яратып матур итеп башкаручы, һәм инде татар халкын җырлар белән таныштырып баручы ТНВ телеканалында кайнар хит тапшыруның алып баручысы Айсылу Габдинова, һәм инде яшь, матур, чибәр модель һәм шул ук вакытта искиткеч матур җырлый Асел Сәләхова. Сәлем! Айсылу, менә булай яшерен бәтерен түгел, якынча ничә җыр яттан беләсең? Ой, төгәл генә әйтеп булмый инде, бер 100 бар микән, белмим. Яттан. Яттан. Мин бит җырлышы булудан кала әле вокал укытам, шуңа күрә мин балаларның җырларын да беләм. Илүсә, сездә укытучы бит инде, сездә ниндидер мәгънәдә? Әлбәттә. Укытучы, педагог, Сезгә менә күбрәк үзегезнең белемегезне бирергә ошыймы, яки инде җырларга гына? Беләсеңме, Рүзәл, ул һәрбер эшнең үзенең тәме менә. Айсылу миңа ялганларга мөмкинлек бирмәс, чөнки сәхнәгә чыгып җырлау ул әлбәттә тамашачы белән аралашу. Ә инде үзеңнең барлык белгәннәреңне шундый матур, талантлы кызларга тапшыру һәм алар белән аралашу, яшь буын белән аралашу ул үзенә күрә бер зур тәҗрибә, әлбәттә аралашу. Әле аларның үскәннәрен күрү һәм инде нидер өлеш кертү моңа минемчә чыннан да зур бәйрәм. Беренче турда, кызлар, без экранда төрле рәсемнәр чыгарып, сезгә ниндидер җырны бирем итеп бирәбез. Сез әлеге җырны белергә тиешсез, әлеге рәсемнәргә карап. Әзер? Әзер. Башлыйбыз. Беренче сорауны карыйбыз. Охо. Ага, әйе. Әйтеп кенә карыйм, эзләдем бәгърем сине түгел микән? Эзләдем. Ничек ул? Эзләдем бәгърем сине, еллар буе тилмәре. Куям монда еллар. Сүнмәс агры. Ну, белмим инде, эзләгән бит инде. Эзләгән. Тагын нәрсә? Ага. Тагын инде эзләгән җыр бар. Эзләү мәсьәләсе дөрес. Дөрес булмады, да? Бу бераз свежийрак җыр. Ул хәтле түгел, свежийрак. Кемнең репертуарыннан? Менә әйдәгез бу җыр турында бер кызык кына мәгълүмат әйтәм. Әлеге җырны бөтенесе, дөресрәге күп кеше белә, ләкин кем җырлаганын белмиләр күп очракта. Мин сезгә аның кем җырлаганын әйтсәм дә, бәлки сез белмәскә мөмкин. Сез кем микән? Мин заманча җырларын белмим шул. Бу нәрсә була? Мин шәп. Менә монда нәрсәләр бар? Әйе, мин. Мин эзлим. Поле. Кыр, гиле, дала. Монда алар да бар икән, мин аңа карамадым. Әйе. Монда һәр бер рәсем бер сүз. Бер рәсем, бер сүз. Мин Эзлим. Кайда?
Aha. Әйдәгіз. Кырларда. Минемчә бу, ну бу әлбәттә Гүзәл Уразова җырлый. Эзләдем барлыгыңны белдем мин, килерсең дип көттем мин. Ләкин Әфәрин сезгә Шулаймы? бу дөрес түгел. Басыргамы? Басырга ярый. Мин изләдем даладан, табалмадым каладан. Что такое? әллә син, Кайда син, бәрем син. табалмадым мин. Әмінә кім Точно. жырлаганын әйте аласызмы? Юк. Юк. Әйттем бит. Дамира Саитова. Саитова. Дамира Саитова жыры. Әйдәгіз дұрыс жауапны тыңлап алайық. Әфәрин. Әфәрин сезгә. Айсылу, әфәрин сезгә. Асыл. Исәп әлегә 1-0 һәм без киләсе сорауны карыйбыз. Айе. Сәлем юлым сиңа, туған өскән ауылым. Қарамағын ана, сағындым сені аулым. Әйдәгіз дұрыс жырыны. Дұрыс сұрауны. Дұрыс жауапны. Туып өскен ауылым, қарамағын ана, сағындым сені аулым. Туып өскен ауылым, қарамағын ана, сағындым сені аулым. Әфәрин! Исәп 1-1. Килүсән ничек аңладыгыз әлеге картиналардан? Минемчә менә беренче инде ул сәлам. Әйе, сәлам. Юл, әйе, һәм сәлам юлым сиңа, туып үскән авылым. Менә бу как раз Карамалы бей. Әйе, сез анда булганыгыз бар. Минем анда булганым юк. Аңа карамастан без Ришатка сәлам әйтәбез һәм аңа бик зур рәхмәт бу матур җыр өчен. Рәхмәт бик зур. Соңгы сорау. Әлеге турның, һәм инде без әлеге турның лидерын беләчәкбез. Әгәр дә кем булса да белсә, әлбәттә. Карыйбыз. Карыйбыз. Әйе. Яшьлегем шишмәләре, Еракта Әйдә. Ничегрәк монда? Яшьлек. яшьлек станциясе безнең яраткан тәмле Әйе. канал урнашкан. Шишмәләр, водопадлар, Дип ышанып калабыз. Әйе. шарлавык бу. Әйе. Шишмә түгел шул. Еракта, Ага. Нокольдан карыйбыз. Холкым, моң. Моңдарында. Димәк, җырчысы Ләйсән Гыймаева. Ләйсән Гыймаева, яшьлегем шишмәләре. Әйдәгез, дөрес җавапны тыңлыйк. Шишмә, Әйе, ничексез. уяна киш. Гүл бакчасын йөгереп чыгам, кем моңлана күренми тиш. Һәм бергә Яшьлегем шишмәләре, еракта калган моңнарында, авылдагы моң телләрендә, калыр ул югалмас шишмәләр. Әле ул шишмәләр һаман агып ята һәм иҗат шишмәләре турында сүз бара инде әлбәттә. Инде дуслар, исәп әлеге турдан соң 2-1 һәм Айсылу белән Асылның командасы әлеге турда алга чыга. Ә без икенче турга күчәбез. Киләсе тур безнең арттан алга дип атала һәм инде без хәзер барлык мәктәп белән, сыйныфташлар, белем белән бәйле җырларны сезгә командалар бирәчәкбез бирем итеп. Ягъни әйләндерелгән җырлар, алар нәкъ менә мәктәп белән бәйле. Әйдәгез беренче җырны тыңлап алыйк. Айсылу беләсезме? Мәктәп белән бәйле җырлар күп түгел. Әйе. Наилә белә. Мин белмәдем. Мәктәпләрдә. Әйе, өйрәтәләр мәктәпләрдә, аның русчасы да бар, татарчасы да бар. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлап алыйк. Афәрин!
Siz mektepte nişe okuysiz? Beşli, dörtlü, Әйбәт. beşliler mi, dörtlüler mi, üçlüler mi var mı? Рүзәл, бу җырны белгәч, димәк, бишле билгеләренә генә укыйм әйле. Исәп 1-0 әлегә, әле бу беренче сорауына булды. Әлбәттә, бу иң җиңел сорауларның берсе. Мәктәп белән бәйле, калганнар әзрәк кенә авыррак булырга мөмкин. Тыңлыйбыз. Ага, әйе. Сез иң күркәм кеше икәнсез. Шул. На-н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 а. Сез иң күркәм кеше Сез икәнсез. иң гүзәл кеше икәнсез. Фәнис Яруллин язган җыр, әлбәттә, шигырьләрен ул язган. Әмидә, әйдәгез дөрес җавапны тыңлап алыйк. Киләсе җырны тыңлыйбыз. Илсия Бәдретдинованың җыры. Карандашым китабым деген. Карандашым китабым. Тавышын таныдым. Тавышыннан Җырын инде. түгел. Карандашым китабым. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйк. Карандашым китабым, узды китте елларым, дәфтәрем һәм пеналым, сау булыгыз дусларым. Карандашым китабым, узды китте елларым, дәфтәрем һәм пеналым, сау булыгыз дусларым. Дуслар, хәтерлисезме пеналлар? Әйе, менә шундый минем бар иде пеналым. Ул шундый Әйе. матур иде. Анда бик матур карандашларым, ручкаларым һәм минем иң зур ручкам бар ул өч төсле. Булай басып. Әйе, басып яза торган. Әле шунсы бар, ел башында матур итеп барсында тезеп куясың, анар ел ахырында бер ручка, бер карандаш булса инде. Аллаһка шөкер. Хәзер пеналлык. Пенал. Минем ак. Ой, Алсу. Алсу Алсу пенал. Әйе. Анда язып куйган алсу дигән. Инде безнең вакытта тегән индидер шундай шахмат рәвешендә, булай ачыла торган, булай чыга торган. Линейкалы. Хәтерлисезме? Хәтерлибез, Аны белән башка әлбәттә. бирсә, Авыртады елмай. уртады. Алда отырган егет каймайсың. Димәк, әзрәк ностальгиягә бирелеп алдык, чөнки туры шундый. Тыңлыйбыз киләсе җырны. Лизинка. Әйе, әллә. Инде белеш. Хәтерлим мин әле бүгенгедәй, Сентябрьнең сентябрьнең беренче иткәнен. Хәтерлим. Минем әлеге җыр бераз тизрәк сез җырлаган җыр белән чагыштырганда. Бәлки сезгә берничә ярдәм итәр, әлеге җырны ике кеше җырлый. Әйе, дуэт. Берсе аны Айгөл Бариева тауышын таныдым. Миндә, Җырын ә менә таныдым. икенче кешесен танымадым. Зөлфәдинуров. Зөлфәдинуров. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйк. Ано. Эй, булмады инде. Сез якын идегез. Айгөл Бариева белән якын идегез. Монда да Айгөл Бариева җырлый. Димәк, без киләсе турга күчәбез. Киләсе тур аңла мине дип атала. Аңла мине. Аңла минем сүзләремне. Дөресрәге, хәзер экранда
чыгачак җыр исемнәре. Команданың өлкәне, колакчыннар кия, ә инде балалар өлкәннәргә җыр исемнәрен аңлатырга тиеш булалар. Башлыйбыз без Айсылу һәм Асель сездән. Әзер булсагыз, Бик дулкынландыргыч мизгелләренә килеп җиттек тапшыруның. Дулкынланмагыз, без сезгә анда әйбәт җырлар әзерләдек. Сезнең 1 минут вакытыгыз бар, Асель. Башладык. Ком. Сәгате. Ком. Ком. Оп, Ком. Ком сәгате. оп. Ком. Ком. Сәгате. Дальше. Яз җитә. Яз җитә. Яз җитә. Яз җитә. 1, Җомга. Җомга. 2, Ике аккош. Тагын. Ике аккош. Аш. Ике аккош. Дальше. Кыр казлары. Кыр Кыр казлары. казлары. Әйе. Таң бөресе. Таң бөресе. Тал бүресе. Әйе. Стоп, вакыт бетте. Вакыт Ой, бетте. авыр бу. Әфәрин сезгә кызлар булдырдыгыз. Һәм инде без Рәхмәт. тагын бер командага, гүзәл кызлар командасына күчәбез Наилә. Күрдек, ничек әлеге команда көндәшләргә чыгыш ясаганнарын. Һәм инде сезне дә шулай 1 минут вакыт колакчыннарны кия аласыз. Ләфәнне салам инде сезнең каршыгызда. Әйдәгез, Мин әзер. без әзер. Музыка, старт. Наилә, киттек. Күн. Күн. Иттек. Итек. Күн. Итек. Күн итек. Әйе. Бар. Әбием Әбием. әкиятләр. Әбием. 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 Әкиятләре. Әкиятләре. Әбием әкиятләре. Әйе. Аха. Умырзая. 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 Укол. Аха. Берлеген. Бүрлеген. Бер. Борынгы. Юк. Бүрлеген. Бүрлеген. Әпипе. Әпипә. Әпипә. Әйе. Аха. Зәңгәр. Зәңгәр. Зәкәрия. Юк. Зәңгәр. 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 Юк. Зәңгәр. Зәңгәр. Итек. Зәңгәр. Әйе. Күлмәк. Юк. Кыңгы. Зәңгәр кыңгырау. Нет. Кыңгыраулар. Зәңгәр кыңгыраулар. Вакыт тамам. Вакыт тамам. Өлгөрдөгез Сәфәрин, өлгөрдөгез Бик күңелле Сәфәрин. булды бу. Алкышлар сезгә, алкышлар. Эшләпәгезне янәдән кия аласыз сөйләсә. Ягъни, дуслар, безнең әлеге турда тамам. Исәпне берничә мизгелдән беләчәкбез. Дуслар, исәпне сез экраннарыгызда күрә аласыз, ләкин нәрсә генә булса да, ничек кенә исәп, ничек кенә тапшыруыбыз тәмамланса да, бүген дуслык һәм гүзәллек һәм укытучылар җиңде. Хөрмәтле дуслар, без сезнең белән сау булашабыз. Матур җырлар җырлагыз, яхшы безнеке сыман тапшырулар карагыз. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.